Бүгін біз Сибай ыргыһындагы Гадилша шарлауығының үріне білесәкбіз. Ол біздің төп мақсат. Бұл тапшыруға геройды эзләгәндә төп мақсат булгайны бұныһын башкортча эшләргә һәм дә безнең шәхесләр арасында башкорт телен белгән һәм дә башкорт милли эшләре белән шөгыльләнгән беренчеләрдән минем өчен тора ул Денис Үмитбаев иң билдәлеләрнең арасында. Мин гомумән дөньяга бик асык кешемен, шуңа ниндәйдер кызыклы проектларны бик еңел кабул итәм. Буныһында ла шулай ук катнашырга рәхәтләнеп ризалаштым. Бу минем туган ерем, минем тамырларым ошо җиргә бәйле һәм дә Ирәндек тауларын аркырыһынан буена үтеп сыкканмын. Бәлки кызыклы урыннарын да күрһәтеп булыр. Денис Үмитбаев җәмәгать эшмәкәрлеге менән әүдем шөгыльләнә. Этник мәдәният традицияларын һәм башкорт халкының тарихын тергеҙә. Уның фикеренсә, ат ул башкорт халкының горурлыгы. Мин уйлагайным безнең ябай маршрут буласак, һәм дә кая аша үтү ул герой өчен һынау түгел, ә минең өчен һынау буласак. Һәм дә карарбыз, нисек булыр. Киләһе сыгарылышта Роберт Дәүләтшин Денис менән бергә атта республиканың көнсыгышындагы иң ситке тау һыртына Ирәндеккә менәсәк. Бу проектта Гадилша шарлауыгына менергә ният бар. Һәм ул шарлауыкка менер өчен төрле яктан хукмактар һалынган. Әмма мин бала сактан шарлауыктың үденән һыуга басып тураннан-тура өскә менә торгайным. Ана шул юл кемдер өчен катмарлы була. Әмма уны тагы ла катмарлаштырыр өчен унда бер бейек кенә кая бар. Ана шул каяга без страховка иң башына менәсәкбез. Хәзер без Дениска Һыбай барасакбыз. Безгә Умырзая исемле ат әзерләп куйганнар. Һәм дә Денис безне үзенең аты белән бергә ат курһында көтеп тора. Әйдә Умырзая. Әйдәгез дуслар, Дениска юлланайык. Сәлам. Хәлдер. Сәлам, Аллаһка шөкер. Үзең нисек? Яхшы, Аллаһка шөкер. Бүген ниндәй маршрут безне көтә? Һәм нимә һин минең өчен әзерләгәнһең? Хәзер нигә Ирәндек ягына сыгабыз да, әдәрәк Ирәндек буйлап барып, елкыларны байкаштырып килербез. Хәзертән вакыт итә, нигә? Гадилшага? Без хәзер барабыз инде һинең елкыларыңа карарга. Атың шәпме? Мен атым шәпме? Минеке шәп. Тур, яшайгыр. Аба. Ошомы Ирәндек? Ошо Ирәндек тауларының һырты инде. Көньяктан төньякка тиклем 140 сакрымга һуҙылған. Баймаҡта, Белдә, Учалла, шул бер Ирәндек һырттары инде. Бында безнең бейек нөктәләр бар, мына Күсем таш, шунан Яңгүҙәй дигән бейеклек бар. Бunda һырты менән теге таш ҡаяларында бейек нөктәләр бар. Без Гадилшага менгән ерҙә анда 800 метр тирәһе. Ирәндектең исеме кайдан барлыкка сыккан ул? Төрле фаразлар бар. Халык тегербияттәре аша, фәнни эҙләнеүҙәр буйынса ла мына халыҡта йөрөгән легенда Оморҙаҡ дигән егет тураһында, уны тау башына мендереп, аҙаштырып бер бай егеттәрҙе шунда үлтереп киткән инде.
Был баягы ханды алдап, хәйләһен табып, ирәндектән кире иргә төшкән дә атка. Буны мин эсләйм, бул әдәбият дәресләрендә теге бер тунды алып, тун өстенә ятып, бөркет уны өстән күтәреп, астан күтәреп, өскә. Бер сокырдан күтәреп, теге таудагы сокырдан күтәреп кире төшерә инде. Ана шул умырдак иргә килеп төшкәсен дә атка. Хәзер инде өйрәндек дигән. Ирәм теге ир затының көсү, дик теге урындык, утынлык һәмак теге тамамланып бетә. Шу көс урыны инде. Ир затының көс урыны. Ярай, ни тиһәң дә, был таудар ул безнең таудар. Һәм был үрҙәр ул безнең үрҙәр. Кузгалайык. Аттар менән кызыксынуың касан башланды, неменән башланды? Бала сақтан. Мына минең атайым ягынан ата-бабалар улар йылкысылык менән кәсеп иткән. Ошо җирләрдә йылкысылык менән булышканнар. Әсә ягынан картайым бала сактан миңа ат эшен өйрәтте инде теге һыба йөрергә, ер халырга анда ат игергә кызыксынуымды олатайлар өйрәтте инде. Күндерде. Хәзерге вакытта калаларда бәләкәй балалар дельфиндар менән йөзәләр бит. Бәлки шул аттар менән дә йөзү бер файда китерер. Оны мин күптән уйлаганмын да, ул хәзер шул аттарды әле менә туган колындарды эш итеп, ат итеп тәрбияләп, һаудан куркмагандарын йөзәргә өйрәтеп, адактан бәлки ниндәйдер яңа тәкъдимнәр дә асылыр шул йөзүче аттар менән. Шан Gidip gelegizmi? Atın yayımı, uydun yayımı? Atım meni akşagan. Biz tabiat bilan hoqlanib ketib barabыз. Evet, iş şimdi. Atlarni bunda qoldirabızmı? Артабан хәзер отларга кирәк, чөнки анда теге ташлы урындар. Менә киләсәктә нинди пландар кораң ошо аттар менән аттар үсеше буенча? Беренчедән безнең милли йоланы кымыз бешеүде онытмаска ине. Үсештергә яна үземнең бәяләр менән һәм икенчедән теге зур максат булып ат тәрбиялеге. Атты хугымга тип түгел, менергә, ат менән мөнәсәбәт булдыруга юнәлтелгән минең ниятләрем. Һәм дә Алла бирһә, ошо безнең авылдар тирәһендә балалар өчен һава йөрү секцияһын башлап йөргәндә бик шәп булыр иде. Ярай, ошо һинең изге теләкләрең ысынбарлыкка ашсын. Амин, әйткәнең амин келһен. Әйдә, Гадел шуга юлда дәвам итәйек. Булайык. Денис, был шарлавыктың нисенче каты әле? Бул Гаделшаның икенче каты, беренче каты бәләкәйрәк булды бездә иң катмарлы урыны. Моныһы иң яхшы, иң матур. Без күпме юл үттек? Яртыһын үттекме? Яртыһын үттек. Монда Гаделшала 3 кат, беренче бәләкәйрәк, моныһы уртанчысы, иң яхшы һәм өченче бейгерәк була. Ул нәдегрәк һәм без икенче катында булгас, капутаһында. Адак бул шарлавык кайда кушыла? Кайсы юлга? Бул Төйәрә елгаһы булып агып китә. Әйе. Денис, сәламәт тормыш өчен нимәне аңлата? Сәламәт тормыш, янды һәм тәнде сәламәт һәм һау рәвештә тоту. Тамаклана алалар бит. Нимәләреңде алып килгән инде?
Кымыз, карыттар, кымыз коя тор иплеп кенә. Мен моны күптән инде башкорттарның теге милли ризыктарын төрле яктан тәмләп карайм. Нейді ысланган корытты ишеткәнең бардыр. Мен һөйләгән шикелле. Әйдә тамлып та карайгын. Бар, юк әле. Искиткеч тәмле. Найс. Рахмәт. Акты. О, төште хәндерлек. Бұл ризыкты һин бер касында булмай үзең әллә кадәр алып китә аласың. Белгәнемчә, Денис, һин бөтенләй ит ашамаяң. Сәбәбе нимәлә? Тулыһынча ит ашаудан баш тартырга булдым. Урал Батыр эпосын тулыһынча укып сыккандан һуң. Минең аңлавымча, Урал Батыр ит ашамаган. Һәм уны башкорт телендә укыганда аңлап була. Мәсәлән, кешеләр атамакланганда ит ашаган мәлдә эпоста язган ит йегән дип. Урал Батыр хакында бер yerдә лә Урал ит йегән дип әйтелмәй. Урал Батыр турында тамакланган, ризыкланган дип әйтелә. Ошо китап тулыһынча яшәү турында. Моны Урал Батырга тере һу биргәндә мәңге яшәһен дип. Ул һуды тирәккә һипкән. Безнең еребез яшәһен өчен. Һәм дә үлемгә каршы көрәшкән бит. Ә моны үлемде килтермәс өчен үзең үлем килтерергә тиеш түгелһең. Шул да ит ашауга баш тарту юлылыр. Дөймләштереп менә юрамал түгел, үдән-үдә асылды ошо юлдар. Тау буйдары яшәрһен. Мәңге үлмәс төс алһын. Кошы хайрап мактаган, халкы йырлап хуплаган, ердән каскан душмандар бары күреп хокланган, ил һөергә ил булып, ер һөергә баг булып, душман куйдын кыздырып, балкып торган ер булһын. Һиңә был эпоста истә калган юлдар ниндәй? Барыгызга шуны әйтәм. Яхшылык булһын атыгыз, кеше булһын затыгыз. Яманлыкка юл куймагыз, яхшылыктан баш тартмагыз.